İkinci tapkır Mina'nın bilen kürüşken idim konsertta. Ender Nurgaliyev'in konsertine çakırdı o beni işlerge fotosesiye sargayımı. Enver Abi Nurgaliyev'in Unix Zalar konsertinde biz onu bilen kürüşken idik. Ул вакытта бик каты гына хейт киткән иде и в мою сторону, и аның сторонасына ими. Һәм ул вакытта безне менә нәрсәдер берләштерә иде, аңлыйсызмы? Бик авыр вакытлар аның да минем дә, чөнки ике яктан да безне хейт китте безнең ике якка да ими. Шул вакытта мин алардан сораган идем: «Ничексең? Ничексең? Хәзер ничек безгә олыга барырга?» дип сораган идем. Ул миңа әйткән иде: «Мин хәзер Равил үземә генә ышанам» дигән иде. «Үземә генә, сейчас я только надеюсь на себя и только иду своим путем. Хәзер минем янында беркем дә калмады» дип әйткәне шул вакытта, дуслар. Ул да булса 21-нче еллар, наверное. Нәгә шулай булгандыр. 21. Һәм инде бүген шундый хәбәр килеп төшкәч, чыннан да авыр, дуслар. Ул яраны мин беләм, әле үземнеке дә 1 елда булмады, сораймы? Үземне дә 1 елда булмады, шул яра белән яшим. Сезгә сөйләп китәсе килде шул тарихны, шул мизгелне. Бүген дисә, без аларга әйдәгез дога гына булыйк. Бүген исә безнең аларга догаларыбыз гына кирәк. Аны яхшы сүз белән искә алыйк, дуслар. Барысы да авыр, әмма барысы Аллаһы Тәгаләдән килә. Без бер нишләтә дә алмыйбыз, дуслар. Аллаһы Тәгалә бирә, Аллаһы Тәгалә ала, дуслар. Тормыш. Әй син тормыш. Проехали, да? Полпути проехали, иншаллах. Улыбалась, ни в чем не отказывала, все делала для дома, для нас. Таня. Все отдала прям до последнего. Юг ты имей, вокруг юг ты имей, нам сейчас все сделаю. Ушки не выходят. И там брайк электрик, и утром приехали, утром трой. Уловешек, и там бэхэк нэрэг не был сам. Можно, можно. Әтенең көкәем иле тауып мәкәмәдәй. Ну тауып мәкәмәдә әтенең бит бар еді. Бәген тоже отырдым да, Дианы искалып тоже. Қоймак шептем, бол шептем, әтә мин дә Дианы кеп башым әлі. Әкегіз әкім итегіз. Олдың. Кәне мәтәм мәхти брюшкалар бит хәзер модный козлар дип. Әйе. Шуны алам дип. Сестренкаларга идем да цветочный магазин. Шо мәтәм Диан, әйттем дә Камила мәтәм алырсыз әле игрушкалар, Диана кереп алыр дип. Шо Дианага язырга әйткәнем, не бил. Пока алмадым, язмайм дип. Шо ният әйткәч, кичә кереп алдым үчесенә дә. Машинада тора. Кертермен яма. Мамасына дип әйтерсез, белмим, нишек как-нибудь. Или брейк шивен.
Aytırım, basit ben de. Üşümün de yemek ki, kuruşku baz aldım üstüne. Bir yorayım da rahmet. Yine yarattılar, niyet edip yaşaşlar gerekir. Şulay niyet, nesil olup kolay, şulay yara rahmet kısa. Eyle kırgız ışık, gel sizler yaşaş ki çeşit. Siz terliden geldik. Terliden mi? Yara kılayın toşu, eyle kırgız kısa. Motordan yakacağım ona. Buna bilse bir de şişe kadar şoklanın. Oy bolalarım ben de bol, Allah'a şükür. Sistem evliler kuruyor. Маленький не поймет, она поймет, дети. Козга это газа обязательно. Только алдана трекирек. Подготовить надо. Она обязательно кенмен, я не помню, у меня это синюзин оттенди. Yeah.